Узган шимбәдә Илешләр республика башлыгы игълан иткән экологик өмәләргә дәррәү кушылды. Чисталык көннәре шикләрендә күпчелек район үзәге оешма предприятиеләре коллективларына түбән яркәйдә урнашкан полисатникларда утыртылган агачлар тирә-ягын тазарту һәм чүп үләннәрен чабу эше тапшырылды. Мәдәният, мәгариф бүлекләре, Башинформсвязь, Водолей җәмгыятьләре, Башкортстан Республикасы буенча федераль янгынга каршы хезмәтнең 18-нче отряды егетләре, район авыл хуҗалыгы, мәгълүмати консультация үзәге хезмәткәрләре, Илеш юл ремонт төзелеш идарәсе, уют һәм аграил предприятиеләре егетләре бик өлгер эшкә тотынып, үзләренә беркетелгән полисатникларны ялт итеп куйды. Без бүген үзебезнең коллективлар белән уют аграил җәмгыятьләре белән берлектә Зеленый Башкирия һәм Дин чистотага багышланган субботникта катнаштык. Северный микрорайонның объездной районындагы полисатникның эчендә үскән агачларын тазарттык, чүбүләннәрен чаптык, агач төпләрен чистарттык. Коллективлар бик актив эшләделәр. Аллага шөкер. Ширеккүл авыл советы авыл биләмәсендә чисталык көнен халыкның яраткан урыны Олы Буага багышладылар. Хакимият эшчәннәре, мәдәният һәм мәгариф учрежденияләре хезмәткәрләре һәм битараф булмаган табигать сөючеләр буа ярларын чүп-чардан тазартып чыкты. Агач утырту изге гамәл булганын яхшы белгән Ырсай авыл советы авыл биләмәсе халкы да республикада игълан ителгән Яшел Башкортстан акциясенә бердәм кушылды. Биләмә, мәктәп, балалар бакчалары, мәдәният йорты, китапханә, почта бүлекчәсе хезмәткәрләре яңа төзелгән балалар бакчасы янындагы тау итәгенә миләш, юкә агачларын утыртты. Биредә бу көнне 40 төп яшь үсенте утыртылса, киләчәктә тау итәген тутырып, 120 төп агач утырту планлаштырыла. Иске Күктау авыл советы авыл биләмәсе дә Яшел Башкортстан акциясында актив катнаша. Узган шимбә өмәсендә дә урта мәктәп, балалар бакчасы, мәдәният учагы, биләмә коллективлары, мәктәп укучылары белән берлектә авылның көньяк микрорайонындагы югары вольтлы урамы буйлап агач утыртылды. Шимгә көнне без иң беренчеләрдән башлап Зеленый Башкирия дигән темага багышланган агач утыртуны ачып җибәрдек. Бүген көндә менә Иске Күктау авыл советында әлеге вакытта 60 төп агач утырттык. Монда миләш, шомырт, алмагач, барбарис төрле агачлардан утыртылды. Монда катнаштылар мәктәп, детсад, клуб, сельсовет. Бу агачларны без утырттык авылны җәмләү өчен. Киләсе атнада менә планлаштырып торабыз, тоже шушлай ук субботникны продолжать итәрбез дип. Киләсе атнада теге якта менә шушлай ук сөрелгән җир участоклары бар. Анда дальше продолжать итеп утыртачакбыз инде. Бу эштә эшләгәнебезгә без сөенеп, шатланып, барыбыз да бердәм киләбез. Чөнки тирә-ягыбызның матурлыгы, һавабызның чисталыгы, яшәешебезнең матур күңелле күркәм булуы, ул барыбыз өченгә дә кирәк. Барча халыкны да шушы акциядә актив катнашырга, илебезне, республикабызны, районыбызны матурларга чакырабыз. Район үзәгендә дә яшелләндерү эшләре башкарылды. Район хакимияте хезмәткәрләре коммунистик урамның бер башыннан икенчесенә кадәр барлык полисатникларда алдагы елларда үткән өмәләрдә утыртылып, үсеп китә алмаган агачлар урынына яңаларын утыртып чыкты. Монда Сабантуй мәйданы яныннан алып кайтылган 80 эре үсентеле миләш урын алды. Гомум алганда узган шимбә өмәләренә район буенча 1277 кеше катнашлыгында 261 оешма предприятие үз өлешен кертте. 18 берәмлек техника җәлеп ителде. Тулаем 12100 килограмм чүп чыгарылып, 230 агач утыртылды. Киләсе атнада да тазарту, чистарту, яшелләндерү эшләре дәвам итәчәк. Барлык райондашларыбызны өмәләрдә актив катнашырга чакырып калабыз. Алина Хадимуллина, Ойгөл Мулаянова, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.